Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Мал-туар асраучылар азык әзерли, пешән өсте көн-төн эшләтә. Бүген Союз агрожәмгыятенең Актүбә җитештерү комплексында көненә 2000 тонна синаж әзерлиләр. Коллектив алдында торган төп максат сезонына 50 000 тонна синаж әзерләү. Азнакайда үзенчәлекле кешеләргә үзгә бәйрәм. Бу игътибарны күрсәтергә тырышабыз. Бик күп чаралар һәм бик күп эшләр эшләнелә дип әйтәсем килә. Безнең инде оешмабыз бар, аерым шушы кешеләр белән эшли торган. Телекомпания безнең туган көннә багышланган вокаль бәйге финал сызыгында иң-иңнәрне кайчан игълан итәчәкләр. Аларның тавышы да, аларның үзләрен тотышы да, аларның барсы да 10 балл белән җыелган берничә шундый тигез баллы артистлар дип әйтегәндә, шундый җырчыларны сайлап алдык. Татарстанда 4 компания май айындагы кырау вакытында зыян күргән чәчүлекләр аркасында килгән зыянны компенсацияләү өчен мөрәҗәгать иткән. Бу хакта Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына сылтама белән Татар-информ агентлыгы хәбәр итә. Бүген зыян күргән мәйданнар буенча документлар җыялар. Аларның гомуми мәйданы якынча 11 000 гектар. Татарстанда быел иминиятләштерелгән уҗым һәм сабан культураларының мәйданы 629,5 мең гектар тәшкил итә. Бу барлык мәйданнарның 23% дигән сүз. Чәчүлекләрне иминләштерүгә 242 миллион сум бүлеп бирелгән. Республикада дәүләт ярдәме белән иминиятләштерүнең 2 программасы эшли. Аерым алганда 27 куркыныч метеорологик күренешләрдән һәм төбәк ара характердагы гадәттән тыш хәлдән иминиятләштерү каралган. Бүген Татарстан хуҗалыкларында пешән өсте мал-туар асраучы предприятиеләр көнне-төнгә ялгап диярлек азык әзерлиләр. Безнең иҗат төркеме башлыча Актүбә бистәсе территориясендәге җирләрне эшкәртүче Союз агрожәмгыятенең региональ җитештерү комплексында бу мөһим эшнең барышын күреп кайтты. Сүз Рәдифә Нугманова. Биредә күп еллык үлән культуралары 2500 гектар мәйданда чәчелгән. Аның беренче уңышын инде чабып бетергәннәр. Икенчесе өлгереп килә ди белгечләр. Ул арада басуларда 1 еллык пешән мәйданнарын чабып синаж ясыйлар. 4 команда көн саен 150-200 гектар чамасы мәйданны алып синаж базына сала. Анда да 4 трактор эшли. Бүгенге көндә 4 безнең комбайн эшли, трамбовкада 4 трактор и перевозкада основной безнең энергоемкий тракторлар ташуда. Безнең 2000 гектар уже синажны люцерны алдык. Алда хәзер безнең 2,5 халатна летка халасы. Ютазы районы Бәйрәккә авылы егете биредә йөк машинасы йөртүчесе булып эшли. Кечкенәдән әтисе һөнәрен дәвам итәргә хыялланган. Авыл кешесе буларак эштән курыкмыйм, ди ул. Яратып башкарган эшенең үз савабы, үз рәхәте бар. Яз көне чәчүдә семена ниләр ташый мине. Хәзер менә синаж, кукуруз башлана скоры, уборкада. Нияз Рашидов бу җәйне туган районы басуларында практика үтә. Бригадир булып эшли. Казандагы аграр университетка үзе теләп укырга кергән. Азнакайда туып үссә дә, Уразайга күченеп яши башлагач, авыл җене кагылды, ди үзе турында. Максаты туган республикасына, туган халкына файдалы белгеч булу. Башлашландылар инде, нефтянкага бар, бөтенесе нефтянкага бара. Дөрес фикер түгел дим мин. Нефть бетеп бара. Кешенең ашыйсы, ипи ашыйсы килә. Шуңа Казанский аграрный университетка кирдем, мин укып барыйм дип. Укып бетергәч, кая эшләргә җыенасың? Мин целевой буенча Союз агро белән целевой договор төзедек. Укып бетергәч, монда кайтам 3 ел эшләргә, отработкага. Эш урыным бар инде минем укып бетергәч. Союз агрожәмгыяте Актүбә региональ җитештерү бүлегендә эш иртәнге 6-дан башлана. Төш вакытына 1 сәгать ял бирелгән. Эшчеләрне басуга алып килеп ашаталар. Кирәк булган очракта кичке ашны да пешерәләр. Шулай итеп көненә 10 сәгать эшлиләр. Түләү башкарылган эшкә карап, шуңа күрә тизрәк тәмамласак, акчасын да яхшы алачакбыз, ди механизаторлар. Бүген Союз агрожәмгыятенең Актүбә җитештерү комплексында көненә 2000 тонна синаж әзерлиләр. Коллектив алдында торган төп максат сезонына 50 000 тонна синаж әзерләү. Рәдифә Нугманова, Вазин Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Бүген һәм иртәгә теләсә кайсы фәннән бердәм дәүләт имтиханын БДИ бирү көннәре. Бу Россия президенты йөкләмәсе буенча беренче тапкыр башкарыла, дип хәбәр итә Татар-информ агентлыгы.
Быел мәктәпне тәмамлаган 116 меңнән артык укучы алган балларын арттырырга карар иткән. Имтиханны кабат тапшыру балларны арттыру мөмкинлеге булса да, бу кыюлар адымы, чөнки элеккеге балл юкка чыга. Балл кабат тапшырылганнан югары булган очракта да. Нәрдә имтиханны кабат тапшыруга барлык фәннәр буенча гариза бирелгән. Бигрәк тә җәмгыять белемен тапшырырга теләүчеләр күп. 31 меңнән артык чыгарылыш сыйныф укучысы бу фәнне сайлаган. 21 мең ярым укучы информатика, 12.200 укучы рус теле, 11.200 укучы химия, 11.100 укучы профиль математика, 8 меңнән артык укучы биология бирә. География буенча кабат имтихан бирүчеләр 247 кеше һәм берничә кеше чит телләр буенча тапшырырга җыена. Укучылар кабат бирелгән имтихан нәтиҗәләрен 17 июльдән соңга калмыйча беләчәк. Ознакайда сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге чикле кешеләр өчен сабантуй узды. Чарада район җитәкчелеге, ветераннар советы, оешма предприятие җитәкчеләре дә катнашты. Бәйрәм уен бәйгеләргә, бүләкләргә бай булды. Быелгы чара шәһәрнең Тарсус паркында узды. Бәйрәмгә җыйналган азнакайлыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп изге теләкләрен җиткерде. Матур итеп шушы бәйрәмне үткәрергә язсын. Балаларыбыз бәхетле булсыннар, ширләмәсеннәр, безгә һәр вакыт шатлык, бәхет алып килсеннәр. Инвалидлар оешмаларының актив әгъзаларына, спортта югары күрсәткечләргә ирешүчеләргә, юбилейларга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Азнакайыбыз өчен җан атып, җаннарын биреп, инде 2-3 урыннар. Чараның төп иганәчеләре авыл җирлеге, Бердәм Россия бүлеге, мәдәният, мәгариф оешмалары. Бүген районда 3 меңгә якын физик мөмкинлеге чикле булган кеше исәптә. Алар өчен районда төрле уңайлыклар тудырылган. Әлбәттә, бу кешеләргә, бу халыкка карата, инде балаларга да, өлкән кешегә карата да без игътибарлы булырга тиеш һәм бу игътибарны күрсәтергә тырышабыз. Бик күп чаралар һәм бик күп эшләр эшләнелә дип әйтәсем килә. Безнең инде оешмабыз бар, аерым шушы кешеләр белән эшли торган 300-гә якын балабыз бар, шушындай категорияга кергән инде. Булар өчен аерым мәктәпкәчә учреждениеларда аерым группалар бар безнең бүгенге көндә. Йөри алмый торган 68 безнең коляскада гына утыра торган кешеләребез бар. Буларга аерым игътибар, аерым кешеләр билгеләнгән. Сабантуй мәйданының төрле почмакларында өлкәннәр һәм балалар өчен уеннар, бәйгеләр, осталык дәресләре үткәрелде. Biz bugün мәдәни үзәктән килдек. Шушы мөмкинлекләре чикле балалар өчен мастер-класс үткәрергә дип. Мастер-классыбыз да безнең җәйге темага калгышлы. Ул җиләк ясау. Бу җиләк безнең упаковка рәвешендә һәм җиләк үзе гади генә түгел әле. Ул безнең сюрприз белән без балаларга шуның эченә конфет салып, үзләренә бүләк тә ясадык. Сабантуй кунаклары өчен мәктәп туклану комбинаты тарафыннан бушлай туклану да оештырылды. Бәйрәмдә катнашучы беркем дә игътибардан читтә калмады. Балалар да, өлкәннәр дә күтәренке кәеф белән, бүләкләр белән кайтып китте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Телекомпанияның туган көненә багышланган Әлмәтнең Алтын тавышы музыкаль проектының 2нче сезонының сайлап алу этабыннан 21 катнашучысы өчен профессиональ клиплар төшерү инде тәмамланды. Әлеге этап нәтиҗәләре буенча жюри әгъзалары үз фикерләрен җиткерде. Алар белән Ләйсән Галиева аралашты. Әлмәтнең алтын тавышы катнашучыларның вокаль сәләтләрен генә түгел, аларның кыюлыгын да күрсәттем. Чөнки камералар алдында, якты прожекторлар астында төре тавышка җырлау хәтта профессиональ артистлар өчен дә җитди сынау. Моны проект жюрисы да билгеләп үтте. Смеюсь и плачу над окошком месяц, под окошком ветер.
облетевший тополь серебристый свете. Жюри составына танылган мәдәният эшлеклеләре, шагыйрә, тележурналист, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Язучылар берлеге, Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясының журналистлар берлеге әгъзасы Нәфисә Сабирҗанова, Татар эстрадасы җырчысы, композитор һәм шагыйрь Барс Медиа, Болгар, Манзара премияләре лауреаты Хамит Маткаримов, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Эльмира Хәсәнова керде. 21 үзешчән арасында алтын тавышны билгеләү ай-хай бик авыр нәрсә булып чыкты безнең өчен. Чөнки бар араларында менә бу положениегә караган барлык критерийларга да туры килә торган, аларның тавышы да, аларның үз-үзләрен тотышы да, аларның менә барсы да 10 балл белән җыелган, берничә шундый тигез баллы артистлар дип әйтик инде, шундай җырчыларны сайлап алдык. Аларны менә монысы яхшырак, менә монысы әзрәк кенә булса да начаррак кимчелекләре бар дип әйтә торган түгел. Жюри катнашучыларның әзерлек дәрәҗәсен билгеләп үтте. Һөнәри белемнәре булмавына карамастан, җырчылар вокал техникасы, сәхнә харизмасы һәм үзләрен тамашачыларга тәкъдим итү талантын күрсәтергә тырышты. Бу хәзерге шоу-бизнес дөньясында мөһим бәя. Алар үзешчәннәр бит, профессионаллар түгел. Шуңа күрә дә бик каты бәрелмичә генә араларыннан иң дигәннәрен сайлап алырга тырыштык. Без беребездә башлаганда профессионал булмадык. Шуңа күрә әмма дә ләкин нинди дә булса да Ходай Тәгалә биргән үзенең тавышы, үзенең тембры, үзенең сәхнәдә тотышы һәрберсенең үзенеке бар. Луч телекомпаниясына рәхмәтләремне генә әйтәсем килә. Бу конкурс кирәк. Чөнки мин кабатлап әйтәм, Әлмәт төбәге талантлы кешеләргә бик бай төбәк. Җиңүчеләрне сайлау җиңел эш түгел. Жюри һәр катнашучысының өстенлекләрен җентекләп үлчәп, иң яхшыларын билгеләде. Исемнәрен без 25 июльдә Луч телекомпаниясының туган көнендә беләчәкбез. Ә сез, безнең тамашачыларыбыз, шулай ук үзегезне жюри буларак сизә аласыз. Шулай итеп, яраткан җырчыгыз өчен ВКонтакте социаль челтәрендә 5 июльдән 7 июльгә кадәр тавыш бирә алачаксыз. Сезнең тавышыгыз җиңүче исемен билгеләргә мөмкин. Лейсән Галиева, Ринас Вәлиев, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең алтын тавышы проектында киеренкелек арта бара. Катнашучылар һәм аларның җанатарлары нәтиҗәләрне көтә. Шул арада без сезне проект финалистлары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Әлмәтнең алтын тавышы проекты һәр катнашучы өчен меңләгән аудитория алдында балкып тору мөмкинлеге бирә. Бер карасаң, чыгыш ясаган вакытта тавыш һәм видео операторлардан башка кеше дә юк шикелле. Шул дулкынлану хисен әзме күпме баса. Нәтиҗәдә телевизордан һәм социаль челтәрләрдән танылу мөмкинлеге бихисап. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Тумышы белән Ознакайдан булган катнашучыбыз Гөлия Хәсәншина бәләкәй чагыннан үк сәхнәгә тартыла. Җәйге ялларда әби бабасы янына кайтып, алар башкаруында татар җырларын тыңлап үскән бала халык җырларына карата булган мәхәббәтен шуның белән аңлатам. Минем җырым Ак чәчәкләр дигән, ул Абдрахман Сәлямовның әсәренә багышланып язылган җыр. Ул җыр табиблар турында, һәм әсәр дә шул табиблар турында язылган. Шуңа күрә үзем табиб буларак мин инде бу җырны сайларга булдым. Ул миңа бик якын. Табибларның аклык, сафлык турында җырланып торган җыр. Шуңа сайладым мин аны. Һөнәр сайлау мәсьәләсе тугач, кешеләргә ярдәм итәргә теләген ачык белгән кыз медицина юлыннан китә. Артист хезмәтендә елмаюның сәламәтлеккә ни дәрәҗәдә мөһим роль уйнаганын да ассызыклый Гөлия. Шуңа күпчелек бәйгеләрдә катнашуны кулдан ычкындырмаска тырышам. Мин җырларга яратам, шуңа күрә мин инде бу конкурста катнашып, үземне яраткан эшемне эшләргә килдем. Җиңеп чыга алсам, мин уйлыйм, башка төрле тагын да алырак, масштаблырак концертларда, проектларда катнаша алсам, мин инде бик шат кынапам, чөнки мин җырларга яратам. Әлмәтнең алтын тавышы, монда һәрберсе үз тарихы, төрле мавыгулары, хыяллары белән җыелган. Аларның һәрберсе җыр аша үз җаннарын ачарга әзер. Бу проект үзеңне бөтенләй башка яктан күрү мөмкинлеге. Засыпаешь
Hürmetli tamaşaçılarыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәрендәге төркемебезгә кереп карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән шыны һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.